Фирдәңалыклар вакыты студияда Лина Хәсәншина. Азнакайда иң милли сабыйларны ашыклыйлар. Шәхси хуҗалыкларда мал асрау файдалымы? Рәфкать Шаһиевның яңа китабы дөнья күрде. Әлмәт аграрийлары шәшүнең киеренке ритмына җитди әзерлек белән керде. Хуҗалык җитәкчеләре механизаторлар алдында авыл хуҗалыгы елының җаваплы чоры, чөнки ни шәшсәң, шуны урырсың. Быел шәшү апрель башыннан ук башланды. Районда минераль ашламалар белән тукландыруга һәм күп еллык культураларны бураулауга керештеләр. Шәшүлек мәйданнары 65-70 мең гектар тирәсендә үзгәрешсез кала. Һава торышы сакланса, район басуларында шәшү эшләрен берничә атна эчендә тәмамларга планлаштырыла. Ведутся также работы по закрытию влаги, это баранование зяби и пара. Уже произведена работа на площади более 4000 гектар. Также идут работы в зернотоковых хозяйствах, идет инкрустация, то есть протравливание семенного материала. Республикада авыл хуҗалыгы тармагының икенче мөһим юнәлеше терлекчелекне үстерү буенча да максатчан эш алып барыла. Ире авыл хуҗалык предприятиеләреннән тыш шәхси хуҗалыкларда мал санын арттыру өчен хәтта дәүләт күләмендә махсус субсидияләр дә каралган. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе хәбәр иткәнчә, мисал өчен 8 баш эре терлеккә мини-ферма төзелеше өчен 600 мең сум, 5 башка чаклы терлеккә 300 мең сум субсидия каралган. Моннан тыш тона һәм нәсел үгезләрен алганда да 60-70 меңгә субсидия алырга була. Теманы Рәдифә Ногманова дәвам итә. Сыйырлы йорт, сыйлы йорт ди халык. Бүген авыл җирендә мал-туар асрап яшәүче халык саны күпкә кыскарса да, шулай да әле үзенең шәхси хуҗалыкларында көн күрүче кешеләр һаман да бар. Шуларның берсе Рус Сәрәне авылында яшәүче Максимовлар гаиләсе. Сирина апа Максимова тумышы белән Ширмешән районы Чумачка авылында. Тормыш коргач та бик озак еллар Әлмәтнең үзендә яшәгән. Җәмәгать туклану өлкәсендә эшләгән. Бераз улыгая төшкәч, тормыш иптәше 2 улы белән бергәләп Рус Сәрәне авылына кайтып төпләнәләр. Биредә йорт тергезәләр. Баштан ул монда эшли башлады, кайтып китте. Мен ул бит инде Ямашнефтә менә армиядан кайткач кергән иде. Игел бер урында тоже пенсиягә чыкканча мин тоже укып бетергәч повар булып эшли башлаган идем Әлмәттә шәһәрдә. Аннан монда күчтем тоже безнең урыс столовый нефтяник 41 ел эшләдем. Бер yerдә эшләдем. Тегендә монда йөрмәдем. Бабай да шулай ук гел бер yerдә эшләде, пенсиягә чыкканча. Күптән түгел гүриясе булган тормыш юлдашы Анатолий Дмитриевич белән күченгән елны ук мөгезле ретерлек асрый башлыйлар. Шуларга кошкорт, зур бакча өстәле. Артык азык-төлекне саталар. Шулай итеп, мал-туар арасында эшләү тагы да кызыклырак була башлый. Бу йортта уңган хуҗаларның сөтләре дә тәмле. Шуңа күрә иремчегә каймагына да чират алдан язылып куела. Май артык йомыркага да хуҗа табыла. Өстәвенә бакчада үстерелгән яшелчәне дә шәһәр халкы алып тора. Көзләрен Максимовлар ярминкәгә килеп сату итәргә өлгерә. Әлбәттә, бу эштә уллары, килен оныклары ярдәмче. Сезонлы барлык эшләрне бергәләп башкарабыз ди Сирина апа. Печән калмаганга якындагы яланнан трактор белән яллатып чаптыралар да балалар белән үзләре киптереп ташып куялар. Шулай итеп 2 сыер, 2 бозау итлек малга җитешле печән була. Фуражга дигән бөртекне исә җирле фермерлар әзерләп сата. Минем, например, бөтенесе бар. Торам мин, например, достаток минем. Балаларым кайтса да балаларыма күчтәнеш бергә, туганнарым килсә дә туганнарыма күчтәнеш бергә, хоть кемгә дә. Ну, миңа, например, ошый авыл тормышы мин белмим инде. Җәйкәне менә бакчада йөрисең, бер яшәсең, үстерә башлыйсың, яшелләнә, бөтенесе чыга, тоже күңелең шатлана. Сирина апа сүзләренчә, узган ел дәвамында барлык чыгымнарны алып аткач, Максимовларның еллык кереме 350 мең сум тәшкил иткән. Авыл җирендә яшәп эшкә дә өлгергән гаилә өчен бу саллы ярдәм. Килешәсездер. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы буларак билгеләп үтелә. Бу уңайдан Азнакай шәһәрендә татар малае, татар кызчыгы 2023 бәйгесе узды. Анда балалар бакчаларында тәрбияләнүче 15 кыз һәм 7 малай көч сынашты. 2 көн дәвамында барган бәйге хакында тулырак Эльмира Шәрифуллина сюжетында. 21 сандугач балалар бакчасы базасында үткәрелгән муниципаль бәйгене оештыручылар Ак Калфак иҗат оешмасы һәм район мәгариф идарәсе. Бу бәйгедә без инде бәйгенең беренче елларыннан катнашабыз. Беренче елны без гран-при оттык үзебезнең Әминә исемле кызыбыз белән.
Катнашучылар 6-7 яшьлек малайлар һәм кызлар, барысы да милли киемнәрдән җитди әзерлек белән килгәннәр. Гелбиштеге укый торган 2 опам бар. Без булар белән бик тату яшибез. Нем әйтә. Әти әни гаиләнең тоткысы, ә балалар аның кызгысы. Менә шулай тату гына яшибез. Әлеге бәйге телгә ихтирам булдыру, балаларны иманлы итеп тәрбияләү, гаиләләрдә халкыбызның асыл сыйфатларын күрсәтү максатыннан үткәрелә. Менә соңгы елларда бик зур игътибар бирелә. Әлбәттә, бу конкурсны инде бу балалар бакчасында без 3нче ел үткәрәбез, ләкин район күләмендә инде күбрәк үткәрелә безнең. Шактый еллар үткәрелеп килә. Ләкин инде менә шушы конкурс хәзер инде республика җәмгыятебез күләмендә дә үткәрелә. Бу тикмәгә генә түгел. Бу иң беренче чиратта менә шушы бүгенге көндәге алып бара торган сәясәтнең зур бер чагылышы, зур бер мисалы һәм зур бер хезмәте дип әйтәсем килә. Бәйге 3 өлештән торды. Беренче өлеш әйдәгез танышабыз дип атала. Мондай бәйге районда инде 3нче тапкыр үткәрелә. Туган телем, иркә гөлләр сөйлә балалар. Икенче өлештә кыз һәм малайлар үзләренең җыр, бию, нәфис сүз осталыкларын күрсәттеләр. Өченче өлештә сорауларга җаваплар бирделәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебездә яшәүче халыкларның мәдәнияте белән таныштыруны дәвам итәбез. Чиратта Чуваш Сәрәне авылы җирлегендә яшәүчеләр. Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның мәдәни мирасы саклау мөмкинлеге авыл халкының тырышлыгы дип саныйм мин шәхсән үзем. Башлыча бу эш нәкъ менә авылларда урнашкан мәдәният культура учреждениеләрендә башкарыла. Бүген без Чуваш Сәрәне авылына кунакка килдек. Төрле фольклор коллективлар, иҗади түгәрәкләр һәм хәтта авыл тарихын чагылдырган музей почмагы. Чуваш Сәрәне авылы мәдәният йортының күзгә күренеп торган өлешләре менә шуннан гыйбарәт. Карап торышка санап китәрлек кенә тоелса да, асылда бу озак еллар башкарылып килеп, буыннан буынга күчеп килгән олы хезмәт. Бүген бу эшләрен дәвам итүче Лидия Макарова, авыл мәдәният йорты мөдире, җирле тамаша театр коллективының һәм Нарспи халык фольклор ансамбленың сәнгать җитәкчесе. Стараемся детей привлекать ко всему этому. Также участвуем в чувашских национальных праздниках, как Уяв, Удюк, Симек, еще какой. Агадуй мы сами проводим, также свой вот на месте у нас здесь проходит в парке. Барлык чараларда актив катнашучы төп коллектив Нарспи халык фольклор ансамбле. Ул 1995 елда оеша. Аның максаты җирле халык җырларын башкару нәтиҗәсендә мирасны саклау, яңа буыннарга түгми чәчми җиткерү. Коллективта башлыча пенсия яшендәге ханымнар, шуларның берсе Лариса Капитонова. Авыл мәктәбендә тарих һәм җәмгыять фәннәрен укыта. Мәдәният йортында үземне белгәннән бирле җырлыйм ди. Со школьной скамьи начала принимать участие в художественной самодеятельности нашей деревни. И до сих пор вот хожу на всякие мероприятия, принимаю участие и в фольклорном ансамбле, и в вокальной группе тоже пою. Лариса Капитонова әле чигеп картиналар ясаучы оста да, аның эшләрен еш кына җирле бәйрәмнәрдә оештырылган күргәзмәләрдә күрергә була. Мондый актив кешеләр булганда бик рәхәтләнеп эшләргә була, ди Лидия Михайловна. Өлкәннәргә карап, балалар да иҗади мөхиттә үсә. У нас клубных формирований 13 в клубе насчитывается, 5 творческих коллективов из этих, а остальные у нас клубы любителей, клубы по интересам. Там есть у нас и декоративно-прикладное творчество, фольклорный коллектив Нарспи, вокальный коллектив Сирень, театральный, я как уже сказала, театральный есть спутник. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Саҗидә Сөләйманова исемендәге Үзәк шәһәр китапханәсендә Әлмәт язучылар берлеге рәисе Рәфкат Шаһиевның «Элеккечә түгел без генә» исемле яңа китабын укучыларга тәкъдим иттеләр. Эштәлеге беренче укучылары һәм китапның киләчәге хакында Ләйсән Галиева белешеп кайтты. Яңа китап чыгу һәр каләм әһеле өчен олы куаныч. Шәһәребезнең китапханәсе китапка битараф булмаган һәрбер укучысын бирегә җыйды. Чара китап авторы турында видео презентациясе белән башланды. Анда катнашучылар аның биографиясе, хезмәт уңышлары һәм казанышлары белән таныштылар. Әсәр изекләре һәм әлеге китапны язуга этәргеч булган сәбәпләр хакында сүз барды. Институтта эшләгәндә бер төркем шәкертләр укыдылар, алар дини белем алганнар һәм аларга дөньяви белем кирәк иде. Мин үземне кызыксындырган сорауларны бирәдем, шаяртып, "Я сез мине юлга саласыз, я мин сезне юлдан яздырам" дип килешеп таладыр. Һәм инде чыганак булгандыр, аннан инде мәдрәсәдә укытырга чакырдылар.
Анда ул тормышны күрдем. Әлмәт таңнар газетасының баш мөхәррире Рафаэль Төхвәтуллин Сәҗидә Сөлейманова исемендәге премияләр лауреаты, язучы Рәфкать Шаһиевның элеккечә түгел без генә китабын Рамазан аенда тәкъдим итүе бик урынлы. Чөнки китапның төп герое Гайшә бөтен авырлыкларны изге Коръәннең илаһи көченә ышануы аша җиңеп чыккан. Кайда булуына карамастан татар хатыны булып кала алган. Бу иманлыклыгы турында бәян. Татарның кайда гына яшәвенә карамастан татар була кала белүе турында. Бигрәк тә бу хатын-кыз, без ирләр көчле дибез, ләкин муен кайсы якка бара, шул якка борыла. Һәм хатын-кызның, акыллы хатын-кызның үтемле сүзе ул дөньяларны үзгәртә ала. Очрашуда язучының якыннары, дуслары, авылдашлары, җанатарлары һәм укучылары катнашты. Шушы яктан, шушы туфрактан дип әйтерлегебез бар безнең. Менә сез безнең авылыбызны гына түгел, авылыбызда гына түгел, бөтен Татарстанда, бөтен Россиябызда, бөтен дөнья күләмдә танылган Риза Фәхретдиннең эшен дәвам итүче бер галим дип хис итәм сезне. Компьютер заманасы, яшьләрнең китап белән кызыксынмавы хакында да Рәфкать әфәнде үз фикерен белдерде. Коръән ничә еллар буе барлыкка килгәннән бирле яши, ул югалмый, моңа дәлил китапта шулай булачак. Һәм ул кешегә көч биреп торучы иң көчле чыганак. Киләчәктә әсәрнең тулы вариантын көтеп, бәлки ул Рәфкать Шаһиевның үз куллары белән иллюстрацияләнгән китап булыр, чөнки беренче белеме буенча Рәфкать әфәнде рәсем сәнгате белгече. Ләйсән Галиева, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда «Связь поколений» буыннар шылбыры республика шахмат турнирының заналь этабы узды. Спорт яшәү рәвеше федераль проект кысаларында узган интеллектуаль бәйгенең катнашучылары белән без дә аралашып кайттык. «Связь поколений» буыннар шылбыры республика турнирының заналь этабы Әлмәт шахмат клубында үтте. Ярышларның максаты шахмат спортын пропагандалау, балаларны, яшьләрне җәлеп итү һәм аларда әлеге уенга мәхәббәт уяту ди оештыручылар. Впервые проводится турнир в таком новом формате. И турнир называется «Связь поколений». То есть мы берем старейшины, потом у нас идут родители, потом у нас дети. Әлмәттә узган зона этабында игътибарлы һәм нәтиҗәле фикер йөртә белүдә 3 кешедән торган 8 команда катнашты. Үз районнарында беренчелекне яулаган гаиләләр Әлмәт, Баулы, Бөгелмә, Лениногорск, Сорман, Ознакайдонын яклады. Минем әти бик зур шахмат исәе, любитель шахмат исәе. Бик көчле уйныйдыр инде. Ул район буенча да чемпион булды. Элекеге Коричной түгел, Спасский, по-моему, гроссмейстер бар, ул аны белән ничәгә уйнаган. Моннан бер 50 ел элек, 40 ел, 50 елда. Әти кадәр оста булмасам да беренче азбукаларын беләм ди. Ярты гасырга якын шахмат белән мавыгучы Ознакай кунагы Сәгадәт Каримов сүзләренчә, үзенә карап, улы уйнап үсә, оныкларын да өйрәтә башлаганнар. Менә шушында килеп җиттек. Без моңа бик шат. Тагын бер аралашу була, яңа иптәшләр табу булыр дип ышанабыз инде. Бик яхшы каршы алдылар. Столовая әзерләп куйганнар икән, чәй эчеп чыктык. Заряд алдык. Һәм инде җиңәрбез дип ышанабыз. Әлмәттә узган «Связь поколений» республика турнирының заналь этабында Сәлаховлар гаиләсе беренче булды. Алар 25 апрельдә баш калабыз Казанда Татарстанның иң шахматчан гаиләсен ачыклаучы республика турнирының финалында катнашачак. Ярышаллыда 16 яшькәчә егетләр арасында грек-рим көрәше буенча бөтен Россия ярышлары узды. Җиңү өчен 260 спортчы киләмдә үз осталыгын күрсәтте. Көрәшчеләр Татарстан, Башкортстан, Удмуртия, Мари-Эл, Ульяновск, Саратов, Киров һәм Мәскәү өлкәләре Санкт-Петербургдан яклап чыгыш ясады. Әлмәт спортчылары колабызга алтын һәм бронза медаль алып кайтты. Көрәшчеләр Айрат Вадигулин һәм Динар Гатиев җитәкчелегендә шөгыльләнә. Түбән Кама шәһәрендә 2006 елгы егетләр арасында көрәш буенча республика ярышлары узды. Алар Татарстан Республикасы халык артисты Илһам Шакиров истәлегенә багышланды. Әлмәт спортчылары колабызга алтын, көмеш һәм бронза медаль алып кайтты. Шулай ук Түбән Камада Татарстанның атказанган спорт мастеры Данил Галеев истәлегенә уллар арасында көрәш буенча 29-нчы ачык республика турниры узды. Әлмәтләр анда да алтын һәм бронза яулады. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.